Исәнмесез, дөнья студиясы әзерләгән тапшыруларны карашы милләттәшләребез. Бүген безнең конгресс мөнбәре тапшыруында бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров катнаша. Хәерле көн, Данис Фәнис улы. Хәерле көн, Гүлназ Фернандовна, хәерле көн, кадерле милләттәшләр. Менә яңа гына сәфәрдән Казахстаннан кайттыгыз. Нинди сәфәр булды бу? Шунлыкта да менә 3-4 көнлек сәфәребез. Бу юлы Казахстан Республикасының Кызыл Арда өлкәсенә барып тоташты. Безнең бүгенге көндә анда 2000-гә якын татарыбыз яшәп килә. Кызыл Арданың үзендә 1200. Бу безнең төп чара буларак без Кызыл Арда өлкәсенең татар иҗтимагый мәдәни үзәгенең 25 еллык бәйрәм чараларында катнаштык. Ләкин ул бәйрәм чаралары булып кына калмады, әшлекле сәфәрдә булды. Ни өчен дигәндә, без шушы Кызыл Арда өлкәсенә баруыбыз белән безнең Кызыл Арда өлкәсенең башлыгы, җитәкчесе, аларда әким дип йөртелә инде, шушы өлкәнең әкиме Кырымбек Илиулович кабул итте. Һәм менә мин шу андагы шушы эшлекле сөйләшүдән соң шундый нәтиҗәгә килдем. Бүгенге көндә безнең шушы татар үзәге, аның җитәкчесе булган Гизатуллина Галия Камил кызы һәр даим барлык шушы алып барылган проектларны, эшләрне хакимият белән андагы хөкүмәт белән берлектә эшли. Һәм ул эшләү генә түгел, дәрәҗәсе дә аның бик тә югары дәрәҗәдә эшләүләре. Чөнки ул менә хаким бездәге президент яисә Россия Федерациясының теге яисә бу төбәкнең губернатор дәрәҗәсендәге кешеләре. Һәм шушы сөйләшүдә дә хакимның татар үзәгенә, татарга һәм Татарстанга гомумән мөнәсәбәте бик җылы мөнәсәбәттә икәнлеген күренде һәм ачыкланды. Һәм мин менә бу фактка бик нык сөендем, чөнки менә шушы 25 ел дәвамында эшләп килә безнең бу үзәгебез. Ул алар менә халыклар дуслыгы йортында бар, шушы бинада үзләренә аерым бер бүлмәдә. Ул бүлмә һәр вакыт менә мин халыклар дуслыгы йортының җитәкчесе белән дә сөйләштем. Хакимияттәге безнең дәүләт кешеләре белән дә эшләштем. Һәр даим алар актив эшчәнлек алып баралар. Һәм шунсы сөенечле, шушы көннәрдә, без барган көннәрдә генә 112 мәктәптә шушы татар үзәген элек җитәкләп килгән Нәгъмә ханым Ахмадиеваның шушы мәктәпкә шул исем бирелде. Татар ханым зур әйбер инде бу. Татар хатын кызының исеме бирелде. Ул мәңгеләштерелде. Бу инде безнең үзәк тарафыннан да эшнең нәтиҗәсен күрсәтә һәм элек менә шушы үзәкне җитәкләгән кешеләрне дә зурлау, бу инде халкыбызны зурлау дигән сүз. Данис Фәнисович, менә Казахстан инде ул татарларны тупланып яшәгән урыны дип авыз тутырып әйтәләбез. Онда тоге татар җырлары, татар моңы һәр вакыт яңгырап тора, иртеш моңнарында беләбез Казахстанда бит зур гына фестивалебез узып килә. Гомумән, милләтне саклауга зур эш куялар һәм инде бу хакимиятләр тарафыннан да раслана, исбатлана һәм ярдәм күрсәтелә. Менә әйтеп киткәнсез минем әле хәтердә, сезнең фотографиялардан күренгәнчә, китапханә дә бар, татар китаплары да бар китапханәдә. Безгә, без менә хаким белән сөйләшкәннән соң, шактый гына эшлекле сөйләшү булды. Ул үзенең күрсәтмәсен бирде. Бездә, менә шуннан да Казахстанда миңа бик нык тәэсир калдырганнары, һәрбер шәһәрдә диярлек зур инновацион китапханәләр төзделәр алар. Һәм шулай ук Казахстанда да менә Кызыл Арда өлкәсендә дә андый китапхана бар. Мин килеп керү белән иң беренче чиратта татар киштәсе бармы? Татар китаплар булган киштәсе. Һәм шунлыкта да мине алып бардылар. Һәм анда Габдулла Тукайның, Муса Җәлилнең һәм башка татар авторлары китаплары белән бер рәттән шунысына куандым. Калтай ага дигән бик билгеле Казахстанда драматурглары. Ул инде бүгенге көндә вакыт дөньяда менә аның әсәрләре белән шактый гына театрлар, менә анда Казахстанда торучы билгеле бер әсәрләр белән театрлар куялар, спектакльләр куялар. Һәм менә шушы Калтайгага язылган 80-нче елда безнең Туфан Миннулинабыз, бик драматургыбыз һәм шәхесебез шушы Калтайгага, Калтайгага татар егетеннән дип язылган язылулы менә 80-нче елларда язылган китап кадә тап булдым. Шулай күңелгә ничек рәхәт булып китте, җылы булып, җылы булып китте. Һәм гомумән менә шушы китапханәгә бәйле инновация өлкәсеннән дә һәм милли китаплар басмаларының булуы һәм шушы китапханәдә, Казах китапханәсендә татар китапларының булуы без үзебез алып килеп бүләк иттек. Шунсы бик куанычлы булды. Шулай без университетка да, анда безнең шушы Кызыл Арда өлкәсенең
Дәүләт университетына бардык. Анда шушы археология тикшерүләр нигезендә алып барылган шушы эшчәнлекнең нәтиҗәсе буларак күрсәттеләр. Анарысын без анда шушы халыклар ассамблеясының кафедрасы айрым эшләп килә. Идеологик мәсьәләләрдә бик шактый гына көчле куелган. Анда һәм инде мин айрым очрашу уздырдым. Казанда укып кайткан 2 ел дәвамында магистрлар, студентлар белән айрым очрашу булды. Һәм алар тарафыннан да чыннан да татарның мәркәзе булган Казанга булган мөнәсәбәте, җылы мөнәсәбәте һәм һәрдаим менә элемтәдә торулары турында әйттеләр. Гомумән, Казахстанда менә сез дөрес әйттегез, кайсы гына шәһәренә карасак та, менә бүтән я татар конгрессы бүгенге көндә үзенең канатасында 500-гә якын татар оешмасын берләштерә. Ә менә бу оешмалар нәрсәсе бик тә куанычлы, үзара һәрдаим үзара да элемтәдә. Менә кызларда да үткәргән безнең шушы шарада анда бит бер шәһәрдән икенче шәһәргә күчү өчен дә самолетлар белән әлбәттә ил бит инде ул бит ил буранына карамастан беренчә карамастан безнең шушы кызларда өлкәсендәге татар мәдәни үзәген котлар өчен Ускаминогорскидан да килгәннәр иде. Анда безнең ассоциациясының рәисе Габдулхай Кышмаратов, Семей қаласынан, Семипалатинск шәһәреннән дә Габдулхак Ахунжанов безнең андагы татар сәнгать мәктәбенең җитәкчесе һәм шактый гына актив эшчәнлек алып бара торган безнең вәкилебез ул да бар иде. Шулай ук Астанадан белгәнебезчә безнең анда бүгенге көндә Татарстан Республикасының вәкиллеге эшләп килә. Аннан да шулай ук бар иде безнең вәкилебезнең ярдәмчесе Аяна һәм шулай ук Уральскидан безнең оешма җитәкчесе Флюра ханым, аның янында үзенең җырмыңнарын бүләк итте Земфира ханым. Ахтүбә шәһәреннән безнең Равил Абдуллович белән Эльвира ханым, менә һәрберсен кайсысына карама, менә шулай берләшеп, шушы бер чара, әйе, Казахстандагы татарларны бергә җыйды инде. Тагын да бергә җыйды. Шактый гына эшләр башкарыла, менә бик матур гына үрнәкне генә әйтәм. Сез әйтеп алдыгыз менә Иртыш моңнарын. Әлбәттә, анда безнең симпатиясендә бик күп чаралар уза. Ускаминогорскида Муса Җәлилнең һәйкәле ачылды. Безнең Уральскида Тукай. Уральскида Габдулла Тукай. Семипалатинскида шулай ук Габдулла Тукай скверы белән куелды Габдулла Тукайга һәйкәл. Шуңа күрә менә барлык бу эшләр алар үзеннән үзе башкарылып килә торган эшләр түгел. Алар менә шушы татар конгрессы астында эшләүче оешмаларның бергә бердәм булып хакимиятләр белән бергә конгресс белән бергә элемтәдә торуның һәм эшләр башкарылган нәтиҗәсе ул. Аңа сукландым, мин шатландым. Әйе, эшләре дәвамлы булсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Әле алда сәфәрләр күп, узын, узак булачак алла бер сайыл дәвамында күрешеп, очрашып һәм аны халыкка җиткереп торгаясын. Шулай булсын, бик зур рәхмәт. Бүген безнең конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров катнашты, ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.